إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне үзенең кодрәте белән барлыкка китерүче һәм без адәм балаларын үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә калебләребезнең, күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомгаларга җыелышкан вакытларыбызда ниятләребезне дөресләп, үз-үзебезгә бер төрле сорау биреп җыелышырга тиешлебез. Ни өчен җомгага килдем? Максатым ни? Бу җомгага килүемнең сәбәбе нәрсәдә? Ниятләребезне дөресләп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына таба борырга тиешлебез. Чөнки мәсҗидләр Аллаһ Тәгаләнеке, беркемнеке дә түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва әннәл мәсаҗидә лиллаһ". Мәсҗидләр татарча без аны мәчет дип әйтәбез. Мәсҗидләр сәҗдә кылыр өчен салынган урыннар, алар Аллаһ Тәгаләнеке. Димәк, шушы урынга җыелганнан соң без Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тыңларга, аның сөекле пәйгамбәре булган Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең безгә васыять итеп калдырган хадисләрен тыңларга һәм шушыны тыңлаганнан соң гакыл фикерләребезне эшләтеп, шуның белән гамәл кылырга дигән ният белән килергә тиешлебез. Килдемме, килдем түгел. Бардыммы, бардым түгел. Күршем килгәнгә килдем түгел. Чакырганга теңкәмә тиеп беткәнгә күрә килдем инде түгел. Барып кайтыйм әле, теге кешене дә күрәсем бар иде, күптән күргәнем юк иде, аны җомгага йөри дип әйтәләр, мин дә барыйм әле дип түгел. Аллаһ Тәгалә чакырганга күрә. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен ул миннән риза булсын иде дип барырга тиешлебез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә Юсуф сүрәсенең башында. Әлиф лам ра. Тилкә аятул китабил мубин. Әлиф лам ра. Тилкә аятул китабил мубин, ачык иттереп аңлата торган китап, ди. Коръән китабы. Аллаһы Тәгаләнең китабы. Ул шундый китап, ди. Тилкә аятул китабил мубин. Шул ачык иттереп аңлата торган китапның аятләре анда, ди. Ә нәрсә өчен иңгән? Инна әнзәлнәһу Коръәнән гарәбиян. Без ул китапны, ул Коръәнне гарәп телендә иңдердек, ди. Хөрмәтле булган телдә, бик бай булган телдә иңдердек. Коръәнән гарәбиян, ләкин җәмәгать ахыргы өлешенә игътибарыбызны юнәлтергә тиешлебез. Ахыргы өлешенә. Ләгалләкум тәгъкилун. Ничек тәрҗемә итәргә бу аятны, бу сүзне? Бәлки сез акыллы булырсыз дипме? Ләгалләкум тәгъкилун. Акылларыгызны эшләтерсез дипме? Ничек тә була, ләкин җәмәгать татар телендәге акыл дигән сүз гарәп теленнән кергән сүз, гакл. Аллаһ Тәгалә әйтә, ләгалләкум тәгъкилун дигән вакытта, бәлки акыллы булырсыз. Бәлки акыллы булырсыз дигән вакытта, гакыл дигән сүзне кулланып, бәлки сез мин әйткән сүзләрне эләктереп алырсыз да бәйләп куярсыз дигәнне аңлата. Ләгалләкум тәгъкилун. Калебләрегезгә кертеп, беркетеп куярсыз, бәйләп куярсыз, ди. Чөнки гакыл дигән сүз, акыл, урысча разум, ясалган гыйкал сүзеннән, гыйкал, бәйләп кую. Чөнки бер сәхабәсенә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, бу мисал итеп, Игъкыйл, игъкыйл вә тәвәккәл. Игъкыйл, бәйләп куй, аннары Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп җибәр, дигән. Игъкыйл, бәйлә, аннары Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, Аллаһ Тәгаләне саклаучы итеп белеп, җибәр дигәнне, ягъни тышаула, бәйлә дигәнне, аннары җибәр. Димәк, ләгалләкум тәгъкыйлун дигән аять ул безгә ишеткәннәрегезне, колакларыгыз белән ишеткәннәрегезне эләктерегез дә, бәйләп куегыз да һәм җибәрмәгез, шуның белән гамәл кылыгыз дигәнне аңлата. Максатыбыз, бөтен максатыбыз, җәмәгать, дөньяда Аллаһның ризалыгына ирешү. Ихласлы булу. Аның ризалыгы өчен генә гамәл кылу. Чөнки әгәр дә калебләребез чиста булмаган хәлдә, безнең калебләребездә, ягъни кирелек булса, кирелек, Үз сүзлелек, ягъни үз сүзлелек кенә түгел, бу кирелек, үз дигәнеңне эшләү. Ягъни хаклыкны беләсең, хаклыкны беләсең, ләкин аны кабул итмисең. Бу тәкәбберлек, кирелек. Аллаһ Тәгалә әйтә аны ганид ди, кире, кире беткән. Кирелек булса, тәкәбберлек булса, ул калеб чиста түгел, ул пычрак. Хакны кабул итә алмый ул кеше. Аллаһ Тәгаләнең сүзен кабул итә алмый. Ул үзенә нинди файда бар, шушыны гына кабул итә. Нинди файда күрә ала Коръәннән, ул шушыны кабул итә. Мәсәлән, өендә тынычлык булмаса, җеннәр булса, саташа торган булса, ул йөгереп килә, азан әйт әле, Коръән укы әле, дога кыл әле, җеннәрне куарга кирәк, шайтаннарны куарга кирәк, дип. Азан әйтергә кирәк, дип килә ул. Ләкин җәмәгать азан әйтә, әйтүен әйтәбез инде, шайтаннар кача бит инде. Азан әйткәннән соң бит намаз укырга дигәч, ул киреләнә. Тәкәбберләнә, кайда калебнең чисталыгы, анарга азан кирәк, анарга тынычлык кирәк, анарга җеннәрне генә куып бир. Саташмыйча тыныч кына йокласын ул, рәхәтләнеп. Ләкин намаз да кирәкми, Коръән дә кирәкми, Аллаһ та кирәкми, пәйгамбәр дә кирәкми, бер нәрсә дә, мәчет тә кирәкми. Кирәкми ул кешегә бер нәрсә дә. Ләкин үзенә кирәк вакытта кирәк чирләсә, бу суны өшкереп бир әле, бу тозны өшкереп бир әле, килеп укып өшкереп бир әле. Чирләп киткәч кирәк. Килеп терәлгәч кирәк. Китереп кыскач, тискига китереп кыскан шикелле Аллаһ Тәгалә кыса кайвакытта, үтереп бетермичә генә. Шул вакытта исенә төшерә адәм баласы. Ләкин аңынчы исенә төшерми. Авырып егылгач, аяксыз калгач, әй, аягыма бассам, мәчеткә йөрер идем, дия ул. Сукырайса, күзем күрсә, кино карар идем, дими ул. Аягыма бассам, дискотекага барыр идем, колакларым ишетә башласа, концертка йөри башлар идем, дими ул. Әй, Раббым, ди. Шушы аякларым белән йөрер идем, ди ул. Шушы аякларым белән йөрер идем, ди. Син биргән ике аяк белән нинди зур нигъмәт икән ул, Раббым, ди. Кадерен белмәгәнмен икән, ди. Йөрер идем, Раббым, ди. Шушы ике күзем белән, ди, Коръән укымыйча күпме гомеремне әрәм иткәнмен, ятламаганмын, ди. Эй, Раббым, ди, гафу ит мине, ди. Шушы вакытта исенә төшә. Аллаһ Тәгалә тәүбәгә килергә куша. Үзен яратырга куша, иң беренче урынга куеп. Беренче урында җәмәгать Аллаһ булырга тиешле тормышыбызда, гомеребездә. Беренче урында Аллаһ. Беренче урында Аллаһ. Бөтен эшләребез бөтенесе дә ноль, ноль. Шушы нольләр каршына бер Аллаһны куйсаң гына теге нольләр терелеп киткәнлеген онытырга ярамый. Шушы нольләр каршында бер дигән сан булмаса, нольләр бөтенесе ноль. Малыбыз да, акчаларыбыз, керпекләребез дә, машиналарыбыз да, хатын балаларыбыз да, бөтенесе дә ноль, юк. Каршысына Аллаһ дигән бер Аллаһ, Әхәд дигән Аллаһны куймаган очракта. Ләкин, җәмәгать, без ахырдан куябыз нольләрнең ахырына һәм эшләгән бөтен гамәлләребез ноль булып бара ахырдан Аллаһ булгач. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен гамәл кылып яшәү безнең максатыбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләгалләкум тәгъкилун, бәлки сез ишеткәннәрегезне бәйләп куярсыз, ди. Ычкынмаслык иттереп бәйләп куярсыз да һәм тормышыгызда компас иттереп кулланырсыз шушы ишеткәннәрне. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт. Пигамбәребезгә мәхәббәт иң көчле һәм беренче урында булырга тиешле. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Кул, ди, кул, әй Мөхәммәд пигамбәрем әйт, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Кул. Моны бит Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт, ди, син, чөнки син минем пигамбәрем, әйт бүтәннәргә. Кул, ин кәнә әбәукум. Әгәр сезнең әтиләрегез, ди, миңа караганда сөеклерәк булса, ягъни әти-әниләрегезне миңа караганда күбрәк яратсагыз, ничек була ул? Әти-әниләрегезнең сүзе өстенрәк булса Аллаһ сүзенә караганда. Ин кәнә әбәукум вә әбнәукум. Карагыз, җәмәгать, иң сөекле кешеләрдән башлый. Нинди мөһим, нинди җитди безнең тормышыбыз. Балаларыбыз ди. Кыз балаларыбыз, ир балаларыбыз, бөтенесе дә керә. Миннән сөеклерәк булса, күбрәк яратсабыз балаларыбызны. Балаларыгызны яратасыз, уятмыйсыз, аларны намазга тәрбияләмисез, кыз балаларыгызны ыштансыз, күлмәксез йөртәсез, тәрбияләмисез, Тырышмыйсыз. Әбнәукум вә Ихванукум, сезнең кардәшләрегез, абый-энеләрегез миннән сөеклерәк булса. Вә әзваҗукум, сезнең хатыннарыгыз һәм ирләрегез миннән сөеклерәк булса һәм минем пәйгамбәремнән сөеклерәк булса. Вә әмвалун, җәмәгать, моны беркем дә тезеп китмәгән шулай Аллаһыдан башка. Аллаһ Тәгалә санап китә безнең өчен кадерле булган, сөекле булган, без ярата торган әйберләрне. Вә әмвалун иктарафтумуһа. Җыйган, бертекләп җыйган, яратып, яратып җыйган малыгыз миннән сөеклерәк булса, вә әмвалун, әмвал, мал, иктарафтумуһа, җыйган, кадерләп җыйган малларыгыз. Вә әмвалун иктарафтумуһа вә тиҗаратун, сату алуларыгыз. Нәрсәнедер сатасыз, нәрсәнедер аласыз. Тәхшәүнә кәсәдәһә, застой булмасын иде, тукталып калмасын иде, әйбәт барсын иде сәүдәм дип уйлаган сәүдәләрегез, тормышларыгыз сөеклерәк булса, нәрсәгә таба бара бу җәмәгать? Кисәтә Аллаһ Тәгалә, кисәтә бик каты. Вә мәсәкину тардаунаһа, риза булып тора торган өйләрегез ди. Өйләрегездән ди чыгып китә алмыйсыз ди. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, ризалыгы өчен, аның ризалыгын өмет итеп. Өйләрегез сөеклерәк, өйләрегез җылы, уютный. Кайчан әйткән? 1400 ел. Мәккәдән Мәдинәгә күчәселәре килмәгән кешеләргә. Кайберләре күчәселәре килмәгән, маллары, гомер буе җыйган малы кала, Мәдинәдә кем аларны көтеп тора? Мал кала, хатын кала, балалар кала, җыйган әйберләре кала бөтенесе. Аллаһ Тәгалә күчегез ди Мәккәдән Мәдинәгә. Әмер, боерык. Күчәселәре килми, ярат, яраталар мондагы малны, дингә караганда кайберләре. Аллаһ Тәгалә шуларга карата индерә бу аятьне. Ләкин ул аларга карата гына түгел. Динне, пигамбәрне, мәчетне, Коръәнне шушылар, шушылардан артыграк күрмәсә кеше, шушы аятькә эләгә. Вә мәсәкину тардаунаһа, риза булган өйләрегез ди, сезгә ди, сөеклерәк булса ди, нәрсә ди? Әхәббә иләйкум миналлаһи ва расулихи. Аллаһ Тәгаләдән һәм аның пигамбәреннән сөеклерәк булса, күбрәк яратсагыз, вә җиһадин фи сәбилихи, һәм Аллаһ юлында җиһад кылу дан да күбрәк яратсагыз, ди, шушы саналган әйберләрне, фәтәраббасу, Бу бит вәгъдә. Моны безгә берәр президент вәгъдә итми, моны Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә. Фәтараббасу. Бер депутат вәгъдә итми моны. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә. Әйтәбез Аллаһ Тәгаләгә иннәкә ла тухлифул ми'ад. Син вәгъдәңдә торучылардан вәгъдәңне бозмыйсың. Фәтәраббасу хәттә яътияллаһу биәмрихи. Аллаһ Тәгалә берәр нинди эш белән килгәнлеген көтеп торыгыз, ди. Сезгә берәр нинди җәза, берәр нинди сынау. Һәм ул сынаулар килеп тора. Аллаһ Тәгалә безне уятырга тырыша. Бәреп үтерми, уятырга тырыша. Ләкин адәм баласы уянмый. Уянырга теләми. Коръән укымый. Гыйлем алырга теләми. Намазга килергә теләми. Аллаһ юлына өндәргә теләми. Харамнан тыярга теләми. Аның өе кадерлерәк, ул дөньяга ябышкан, бетә торган, иртәгә бетә торган дөньяга ябышкан. Аллаһ Тәгалә кат-кат кисәтеп тора, Әлһәкумут тәкәсур. Алдады сезне, ди. Янтайтып җибәрде сезне, ди. Максатыгыздан авыштырды, ди, сезне, ди. Нәрсә? Күбәйтү. Тырышыйм әле, арттырыйм әле, күбәйтим әле. Тегесен карарга кирәк, монысын карарга кирәк бит. Балаларны карарга кирәк бит. Тәвәккәллек Аллаһ Тәгаләгә юк. Дин безне артка сөйри дип уйлый башладык. Мәчеткә чакыргач, без аны, җәмәгать, бик авыр кабул итәбез. Авыр. Бик авыр кабул итәбез. Ул 15-20 минут килә торган вакытыбыз безгә кадерлерәк. 15-20 минут тәһарәт аласың да, киләсең, 15-20 минут ул безгә кадерлерәк өебездә тору. Безгә ул килгән вакытта аяк атлауларыбыз, тәһарәт алып килгән вакытларыбызда аяк атлауларыбыз, бер хаталарыбызның кичерелүе, бер дәрәҗә өскә күтәрелүебез, бер сәвап бирелүе, фәрештәләрнең безгә салават әйтүләре кирәкми безгә, безгә өебез кирәк. Юк, җәмәгать, атнага бер тапкыр җомгага килү генә җитми. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Иннә лил мәсаҗиди әүтадән. Мәчетнең, ди, казыклары бар, ди. Терәүләре. Һум әүтадуһа, анда һәрвакытта көн саен йөри торган, ди, терәүләре бар, ди. Ул, ди, терәүләрдә тора, ди. Әгәр ул бетсә, ул терәүләр, мәчет ишелә, әллә нинди алтыннан ясап куелган булса да, алтын булса да. Мәчетләр белән мактанышырлар, ди, ахырзаман җитәр алдыннан. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Мәчетләре төзек булыр, ди, матур булыр, ди. Туристлар керә, фотога төшәләр шушында. Матур паласлар, персидский, турецкий, мактаналар. Менә нинди паласлар, менә нинди люстралар эленеп тора. Нәрсәгә кирәк ул? Мәчетнең рухы булмагач, рух. Рухы аның без. Менә җәмәгать башка намазлар вакытында да шушылай булырга тиеш мәчет. Башка намазлар вакытында шушылай булырга тиеш. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, ул терәүләр ди, анда ди, терәүләр ди. Әл-мәләикәту җуләсәухум. Шушы терәүләр янында ди, алар белән бергә утыра торган аларның мәҗлестәшләре, аларның компаньоннары ди, аларның ди, иптәшләре, дуслары ди, фәрештәләр ди. Әл-мәләикәту җуләсәухум ди. Вә изә габу ифтакадухум. Карагыз, җәмәгать, пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әгәр дә алар берәр нинди сәбәп белән килмәсәләр, аларны югалтып сагынырлар, ди ул фәрештәләр. Аларны югалтып сагынырлар, ди. Вә изә мариду, чирләсәләр, гадухум, барып хәлләрен белерләр, ди. Вә изә кәну фи хаҗәтин, әгәр берәр хаҗәтләре булса, берәр йомышлары булса, әганухум, барып булышырлар, ди. Кем җибәрә ул фәрештәләрне булышырга? Аллаһ Тәгалә җибәрә. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ Тәгаләнең йортына, Аллаһ Тәгаләне яратучы буларак, Аның йортын яратып йөрүче булганга күрә, Аллаһ Тәгалә фәрештәләрен юлдаш итеп, ярдәм итәргә дә җибәрә, хәлеңне белергә дә җибәрә һәм яныңда утыралар фәрештәләр дога кылып. Әй, әй Раббым, шушы бәндәңә рәхимле бул, дип. Кем баш тарта шушы кеше әйберләрдән? Акылсыз кешеләр. Шушы сөйләгәннәрне эләктереп алып, эләктереп алып, бәйләп куймый торган кешеләр. Бу җәмәгать акылсыз. Хәтта ул мәктәпне кызыл дип, кызыл алтын медальгә бетергән булса да, хәтта ул ике вузны алтын, кызыл дипломга бетергән булса да, ул акылсыз санала. Әгәр дә Аллаһның сүзен кабул итеп, пәйгамбәребезнең сүзен кабул итеп, әгәр дә фикерләмәсә һәм шуны үтәмәсә, җәмәгать. Менә шул вакытта дин куәтләнә. Кайчан дин куәтләнергә мөмкин? Кайчан дин куәтләнәчәк? Кайчан ислам дине үсәчәк? Менә хәзергесе шикелле иртәнге намазда менә шушылай халык тулса. Йокыбызны җиңә алсак, түшәкләребезне Аллаһ ризалыгы өчен калдыра алсак, менә шушы вакытта дин куәтләнә, ләкин без аны эшләмибез икән, динне тормозга басып, үзебез туктатучылар. Гаепләргә ярамый беркемне дә, беркемне дә гаепләргә ярамый, үзебездән кала беркем дә гаепле түгел. Гомәр ибн Хаттабның сүзе белән тәмамлыйсым килә. Нахну каумун әгаззана Аллаһу бил ислам. Безне Аллаһ Тәгалә шушындый гарәп ярымутравындагы сугышып ята торган гарәпләрне ничек куәтләде, бөтен дөньяга танытты. Ислам белән. Ислам динен тоту аркасында ди. Әгаззана Аллаһу бил ислам. Куәтләде ди, танытты ди безне ди. Хурлыктан коткарды, ди. Вә изә ибтагайнәл гыйззәтә бигайрихи, әгәр ислам диненнән кала бүтән урыннан эзләсәк дәрәҗәне, кадер-хөрмәтне, әзәлләнәллаһ, безне Аллаһ Тәгалә түбәнгә төшерәчәк, ди. Ничек ислам динен Коръәннән, диннән, пигамбәрдән, мәчеттән, пигамбәребездән башка, гыйлем алудан башка ничек куәтләп булсын, җәмәгать? Менә бу безнең, җәмәгать, максатыбыз дөньядагы. Аллаһ субханаһу ва тәгалә ишеткәннәребезне калебләребез аша үткәреп, Калебләребездә тоткарлап калырга һәм шуны фикерләп, уйлап, аңлап, динебезгә тотынып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде, иманнарыбызны куәтләсә иде. Әкулю каули һаза вә әстәгъфируллаһ вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله.